Ауыл хуҗалыгы темасына күчәбез. Тәүлегенә 28 литрга якын сөт бирә торган сыерлар. Түбән Кама районының Ширемәт авылында шундый маллар булган кечкенә ферма эшләп килә. Аның хуҗасы Сергей Фролов. Ирод хуҗалыгын 3 ай элек ачып җибәргән, ферманың беренче уңышларын Түбән Камада хәбәрчебез Рушания Сибатовада күреп кайтты. Бу порода сыерларның сөтләре бик тәмле, майлы. Майы күп. Икененә дә күп сөтне бирәләр, 25, 26, 28 литр. Гүзәлия Фролова хайваннарны жан җылысын биреп карый, тәмле итеп ашата, сава, асларын җыештыра. Хатын-кыз сөйләвенчә, сыер асрау җиңел эш түгел. Акчасын саналганы юк инде, күпме киткәне, бик күп китте. Миллионнан артык булгандыр инде. Хәзер монда 18 башка 18 баш сыерга хуплаган бу мини ферма. Сауисәнчләргә ясын хәзер. Кечкенә фермаларны төзү программасы буенча Фроловлар гаиләсенә 400 меңне дәүләт бирә. Әлеге проектка 2 баш сыеры булган һәркем керә ала. Фроловларның кечкенә хуҗалыгында төп продукт ул сөт. Каймак белән эремчекне үзләре өчен генә җитештерәләр. Монда бар безне сыроварня. Алар бездән сөт алып, сыр ясыйлар. Йогуртлар ясыйлар алар үзләренең бизнеслары инде. Без только сыерларны савып сөт алабыз. Көненә где-то 120 литр. Кечкенә ферма эшчәнлеге белән танышырга авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе һәм авыл башлыклары да килде. Матур гына, кичкенә генә булса да, үзенә карата бер ферма төзеп куйдылар бит. Монда машина белән саву да гына бит. Тиресне дәгән чыгару, юып септигендә куйганнар бит. Паилкасы да бар. Менә мин беләм, аларның Гүзәлия белән Сергей. Гүзәлия үзе китапханәдә эшли бит. Китапханәче булып, Сергей ветврач булып эшли. Алар үзләренең семьясы белән, әти-әниләр белән бергәләп. Билгеле булганча районда 11 мең шәхси хуҗалык бар. Тик шуларның 15% гына терлек тота икән. Чөнки бу зур тырышлыкны таләп итә, ди Альфред Нигъмәтҗанов. Фермер булырга теләүчеләргә ярдәмне җирле хакимият тә күрсәтә. Рушния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар.